эта встреча проводится, она нужна для того, чтобы исключить какие-либо спекуляции. Залда газ шартлаган йортның 10-нчы, 11-нче һәм 12-нче подъездларында яшәүчеләр. Иң зур зыян шундагы фатирларга килә. Бу әле шулай зурлап беренче очрашулары. Илья Зуев хәбәр итүенчә, йортны һаман да хәрабәләрдән аралыйлар. Тикшерүчеләр эшли. Производились демонтаж конструкций. Әлегә куркыныч тудырган, хәтта үзе баручыларның өстенә төшү мөмкинлеге булган корылмаларны сүттеләр. Техник экспертиза узылмады әле. Анда хәзергә тикшерүчеләр эшли. Фатирлардан шәхси әйберләрне кайчан алып чыгырга рөхсәт итәчәкләр? Азык-төлеккә ни булыр? Бүген зыян күрүчеләрне шундый сораулар борчый. Утны кайчан бирерләр икән? Суыткычлар тулы ит калды бит. Сасырлар инде. Бәлки утны кушарга рөхсәт итәрләр, авылдан алып кына килгән идем ичмасам. К сожалению, есть издержки. Кызганычка чыгымнар булачак инде. Бузылган азык-төлекне, җимерелгән техниканы, гомумән китерелгән зыянны сезнең яныгызда ук санаячаклар. Әлеге чыгымнарны капларбыз. Мы как приехали, нас вот вечером заселили в гостиницу. Кичтәлек безне кунакханәгә урнаштырдылар. Икенче көнне әйберләрне алырга килгән идем, әлегә кертмәделәр. Окна разлетелись, разбились. Минем фатирда тәрәзәләр ватылган иде, ә бөтен әйбер шунда калды. Салкын бит. Абой түбә плиткалары кыйлыр инде. Йортны җимерекләрдән чистартуга 10-нчы һәм 12-нче подъезд диварларының ныклыгын тикшерә башлаячаклар. Белгечләр чыгарган нәтиҗәгә карап, кешеләрне андагы фатирларга кертергәме, юкмы икәнлеге хәл ителәчәк. Как только Следственный комитет Тикшерү комитеты рөхсәт итүгә сезнең фатирларыгызга әлбәттә кертәчәкләр. Бу вакытта коткаручылар я тикшерү комитеты район яки шәһәр хакимияте хезмәткәрләре озатып йөрер дип планлаштырыла. района и города. Әлегә җинаять эшен тикшерү дәвам итә. Прокуратурада үз тикшерүен уздыра. Проводится проверочные мероприятия в отношении. Әлеге торак йортны карарга тиешле идарәче оешманы тикшерәбез. Шулай ук газ зәйланмаларын, газ системасын тикшерергә тиешле оешманың эшчәнлегенә бәя бирәбез. На предмет соблюдения установленных требований, предъявляемых по эксплуатации газовых установок. Шартлаудан зыян күрүчеләргә ярдәм өчен махсус исәп-хисап счеты булдырылган. Анда теләге булган һәр кеше акча күчерә ала. Средства, которые будут поступать на этот счет, Әлеге счетка салынган акчалар ярдәмендә сезгә ничек ярдәм итеп булачагын комиссия хәл итәчәк. Зыян күрүчеләрнең мөрәҗәгатьләрен язып алдылар. Һәр мәсьәләне аерым хәл итәчәкләр. Попросил, чтобы детям предоставили психолога. Балаларга ярдәм итү өчен психолог сорадым, алар куркып калмасын диюем. Хотелось поблагодарить всем Челнинск. Безгә ярдәм күрсәткән һәр кешегә рәхмәт җиткерәсем килә. Башкарма комитетта белдерүләренчә, әгәр дә тикшерү эшләре озакка сузылса һәм 11-нче подъездда яшәүчеләргә фатирларына кайтырга рөхсәт булмаса, алар өчен уңайлырак тору урыны тәкъдим ителәчәк. Яршаллыдан Рания Абдрахманова, Дмитрий Аринин, Яңа Гасыр каналы.